Барлас Камалов. Ошар кышлар кире кайта. Салаватның кайтыр юлы бөгелмәгә кадәр әле. Шулай да ул Казаннан исәпләгәндә ярты юлны да үтмичә кечкенә генә бер станциядә поезддан төшеп калды һәм юлны сораштыргалап алгач, Гел Төркем авылына таба атлады. Нибары 3-4 чакрым ара икән. Җитмәсә, бар тик үр төшәсе. Отпускыга кайтып баручы солдатның йөге ни? Кулындагы урта кул чемоданы да 2 бавын бер итеп иң башына элеп җибәргән 5тәр рюкзагы. Станциyaдан бер каваматлауга Салават кыр ышыклау полосасы дип йөртелгән куаклык буена килеп җитте. Чыннан да, һәммәсе итфал сөйләгәнчә лабаса дип куйды ул үз алдына. Менә ул яраткан яшь каеннар, җәйләрен бал исе аңкытып утырган сылу юкәләр, купшы рәңгеләр. Акрый рәттә бүтән агачларга бизәк өстәсен дип утырткандай тезелешеп киткән миләшләр. Кып-кызыл тәлгәшле агачларның тәпиләренә уралырга теләгән кебек, такыр юл урман полосасына урынып ук ята. Авыл үрдән караңгыда уч төбендәгедәй җәйрәп ята икән. 2 катлы мәктәп бинасы әллә кайдан күренеп тора. Байып баручы сентябрь кояшы нурларында аның зур тәрәзәләре ялкын телләре сыман булып ялтырыйлар. Мәктәптән еракта түгел культура сарайыдыр, бик мәһабәт итеп салынган. Авылның тап урта бер җирендә янгын сарайының каланчасы башын күккә сузган. Бирге якта фермалар шәһәрчеге булса кирәк, ак-кызыл кирпечтән корган биналар шәбәеп утыра. Авылның икенче очында механикалаштырылган ындыр табагы булырга охшый. Мондый ындыр табаклары торган саен ишәя бара. Без урта урамда торабыз, дигән иде Итфал. Күл буенда. Өебез шатрун япкан түбәле, яшел калай башлы. Андый үй авылда бер генә дисәм дә хата булмас. Тимерче Калимулла кайсы йортта тора дип сорасаң, аягына йөргәне, артына шуыша башлаганы һәммәсе төртеп күрсәтер. Сиртмәсенең койрыгын урамга сузган кыюлы бердән бер йорт. Шуннан да шамаларсың. Хәзер авылда кыюларның сиртмәлесе түгел, шылбырлы валлысы да бетеп бара. Водопровод кирде. Суны колонкалардан алалар. Безнең әти кыю сиртмәсен ата-баба истәлеге итеп саклый әле. Безгә каршы якта киң верандасы белән елмаеп торган 6 пычмаклы йорт булыр. Анысы гөл чәчәкләрнеке. Салават Калимулла агайларның капкасын кайыра башканда, йорт башы вак-төяк эшләр белән мәшгуль булып ишек алдында йөри иде. Хәрби киемле кешене күргәч, бер мәлгә сүзсез калды. Итфалым кайтып килә түгелмесең, дип уйлавы булгандыр. Аннары тәгаен абайлагач, йорт себеркесен читкә ташлап, капкага таба атлады. Әйдүк, энекәш, әйдүк, рәхим ит. Исәнмесез? Салават бик көр күңел белән тавышны бөердән алып сәлам бирде. Сезне Калимулла абый дип беликме? Итфалның әткәсе, әйеме? Шулай дип белсәң, ялгышмассың, энекәш. Әйдүк, өйгә керик. Нинди мәрхәмәтле җилләр ташлады синең безнең йортка. Сәфәрең кайлардан? Юлың еракмы? Күңелем хаталанмаса, безнең төпчегебез Итфал яныннан кайтып барышыңдыр төсле. Так точно, Калимулла абый, диде Салават һәм көлеп җибәрде. Әүлиялыгыгыз бар икән. Солдат карт тимерче белән килеп күреште. Шунда ул бергә хезмәт итүче дустының атасы әле бик куәтендә икәнен төшенеп алды. Бармаклары авыртудан шак-шак кына чырай сытмый калды лабаса. Маһибәдәр, дип гөлдерәде Калимулла абзый булдырдан ук. Аш ишегеңне, күтәр пәрдәләреңне, шаулат самаварыңны, китер балың майыңны. Кунакның иң ылысы килеп төште. Итфал белән бергә служить итүче егет кайтты. Салават атлы бөгелмә ягыннан ди. Әйдүгенекәш, рәхим ит, түрдән уз. Алгыз багаут. Маһибәдәр апаның куш куллап килеп күрешүе булды, күз яшен тыя алмыйча елап җибәрүе булды. Үзе ирексездән балавыз сыгуына җайсызланып, ал япкыч итәге белән күзләрен сөртә, үзе шунда ук Салаватның иңнәреннән кагарга, аңа теленә килгән иң җылы сүзләрне әйтергә ашыга иде. Уз йөрәк парам, түргә уз, шишен, юынып ал. Менә сабын сөлге, менә аягыңа йомшак башмаклар. Ни хәлләр кайтып ирештең? Итфал балам сау сәламәт яшәп калдымы? Ниләр әйтте? Син туган якларга кайтасы булгач, моңсулангандыр инде йөрәк парам.
Буйырган булса, бетереп кайтырга да озак калмады бит инде. Киләсе җәйдә өйдә булыр инде, буйырган булса. Ил көн генә тыныч була күрсен, дөньялар гына булганып китмәсен. Салават чемоданын ачып, Кәлимулла абзый белән Маһибәдәр апага төпчек улларыннан күчтәнәш һәм бүләкләр тапшырды. Итфал язган хатны бирде. Өлкәннәрнең куанышы ярыннан ташкан елгада иде. Мең рәхмәт укыдылар. Бигрәк тә Маһибәдәр апа дулкынланды. Ул кояшлы яңгыр яуган көнгә охшап калды. Әле елый, әле күз яше аралаш елмая көлә иде. Кәлимулла абзый исә төптән нык чыккан кеше булырга тиеш. Түзем, сабыр. Күп сөйләсә дә уйлап үлчәп сөйли. Дөньяның мәлҗәрәп торучы адәмнәреннән түгел. Тимерче дисәң, тимерче. Нишава карчык, нишава, бер дә хафаланма. Сорогын тутыргач, туп кебек тәгәрәп кайтып керер төпчегең. Солдат хезмәте бер аңардан гына калмаган. Масай син улыңның служить итүе белән. Балан бәлеше түгел, значитсы, авыр дин авыр, пашутлы дин пашутлы гаскәр хезмәтенә яраклы егет үстергәнсең. Шәй янында хәл-әхвәл сорашу бик озак дәвам итте. Салават ни тикле берәмтекләп сөйләмәсен, Маһибәдәр апага солдат егет үтә саран сүзле булып тоелды. Кәлимулла агай һәммәсен төшенеп, кунак егет тасвирлап сөйләгәннәр белән килешкән хәлдә баш кагып кына тыңлады. Дөрес, тыңлап кына утырмады. Үзе дә действительныйда хезмәт иткән шакларында, сугыш утында көйгән елларында искә алгалады. Барлас Камалов. Очар кышлар кире кайта. Көтү керде. Сыер белән бузау кайтты. Йорт тутырып, сарыклар кайтып килде. Каз-үрдәк капка төбендә кыйгаклый бакылдый башлады. Маһибәдәр апа малтуар кышкырт тирәсенә чыкты. Кәлимулла абзый да кәефләнеп түр тәрәзәсен киертеп ачты да диванга улының хезмәттәше янына килеп утырды. Салаватның әти-әнисен туган тумачасын сорашты. Хәрби хезмәт сорагын тутыргач, нишләргә исәпләү белән кызыксынды. Без бөтен батальоныбыз белән Уралда калырга, шахтада эшләргә дип план корабыз әле, Кәлимулла абзый, диде Салават. Итфалда шундыйрак ниятте мәллә юк исә. Карт моны шактый коры һәм борчулы сорап куйды. Салават шул чакта ашыгыбрак телдәрләнүен аңлады. Ирләмәгән, сукмаган шәкерт сиңа ыштанлык дигәндәй, тәмам хәл кылынмаган нәрсә хакында сөйләп, тумаган тайның билен сындыру нигә кирәк иде инде, я? Сөйли белсәң сүз, сөйли белмәсәң әшесенә түз. Мондагы хезмәте дә бер дигән бит безнең Итфалның, диде агай. Менә мин сиңа әйтим, колхозның күз тимәсен ди торган механизатор иде ул. Комбайнында да урдыра, тракторында йөртә, токарда, слесарьда СПТУ битерде бит, райүзәктә укыды. Монда аның кайтуын 4 күз белән көтәләр. Юк, ул үзе дә шахта турында улай үзгәләнмәс. Белә лабаса үзенең киндек каны икмәкле җиргә тамганын. Салават аптырап калды. Әле 8-9 ай хезмәт итәсе бар, Кәлимулла абый, дип сүзне икенчегә борырга тырышты. Тимерче Кәлимулла бер кабынган ушакны сүндерергә яратмый, ул кадәрәсе алашык хуҗасы холкында түгел. Салаватка җиллегенә искәртеп куюны кирәк санады. Ял итеп частеңа кайткач та әйт безнең малайга. Әтиянең бик тә авылга көтәләр диген. Председательдә һәр бирмеш көнне сорашып тора икән диген. Кайтуына өр-яңа тракторга утыртам дип көтә икән диген. Үзең беләсең бит кем Салаватыныкаш. Рабочийга да, солдатка да, больнистагы сырхауга да, яслидәге сабыйга да ипи кирәк. Дус ишләргә дә бирми булмый, икмәк күп кирәк кыскасы. Мин үстерешмәсәм, Итфал үстерешмәсә, аның туасы балалары үстерешмәсә, нәрсә ашарбыз, ә? Вәт син шуларны колагына тагын бер кат кертеп куяның. Карт бераз вакыт сүзсез торды. Уйларына уралып калган иде бугай. Шул тыныштан файдаланып, Салават стенага рамнар эченә тизеп илгән фотосурәтләрне караштырырга киреште. Әнә Итфалның пионер чагы, галстук тагып төшкән. Фотоаппарат объективына шул кадәр шикрәйеп караган, җанлы кешедән битәр ташсынга охшап тора. Икенче бер фотосурәттә аның механизация училищесында укып йөргән чагы, яшь үсмер вакыты. Ә менә монысы фотография кытыгы килгәннән генә маташучы кеше төшергәнгә охшамый. Оста эшләгән сурәт. Итфал комбайн штурвалын тотып төшкән. Бәхетле елмаеп тора.
Көлеп торганда гел әнисенә тартым икән ул. Кәлимулла абзый Салаватның озак текәлеп торганын шамалагач, теге фотога аңлатма бирүне кирәк тапты бугай. Төшендерә башлады. Солдатка китәсе елның җәендә төшергәннәр иде. Казаннан килгән фотокорреспондент ясап җибәрде. Ул елны безнең малайның портреты газетада да басылды. 6000 центнер ашлык суктырган иде ул җәйне. Сөйләвен сөйләде, тик әйтергә теләгәне бу түгел иде лә Кәлимулла абзыйның. Шуңа күрә ул тагын өстәл артына барып утырды да шәй яңартты. Аннары Салаватны да үз янына чакырды. Менә эш нәрсәдә битенекәш, диде ул ниһаять. Агай ярым пышылдап сөйли башлады. Итфал, конечно, армия сорогын тутыргач, теләсә кая барырга правалы кеше. Шахта икән шахта, төзелеш икән төзелеш. Ну, төптән уйларга кирәк. Ярар, мин солдат кеше, ир заты. Айрым туруга да түзәр хәлем бар. Турысын әйткәндә, Итфал кайтып, йорт җиргә хуҗа булыр. Колхозда гөрләтеп эшләр, нәселне дәвам итәр, фамилияны саклар дип тора идем. Ну, пример кайтмый калса, Уралда төпләнсә дә, минем яктан бик гайбә. Әмма ләкин анасы бар бит. Анасы. Ул Итфал бусагыдан атлап чыккан көннән бирле төпчегенең служба сорогын сәгатьләп санап бара. Исәнлеге дә шәп түгел. Йөрәк ди. Так что частька кайткач, моны Итфалга ирештер синенекәш. Анасы важны. Әнкә хакын оныта күрмәсен. Үз итеп кенә йөргән кызы да авылда бит. Ул да өметен үзми көтәдер. Монысын да шуттан сыпырып ташларга ярамый. Менә дигән кыз бала. Шулай дигәч, абзый янә тынып калды. Тел ышында әйтер сүзе бар иде барын. Моны Салават та сиземләде. Агай тамак кырды, ушына йөткереп куйды. Аннары сөйләп китте. Бүген киек казлар киткәнен карап тордым. Карт күңелгә моңсу булды, мин сиңа әйтим. Кайсына туган җир, кайсына торган җир дигәндәй, кул булгадым үзләренә. Язлар җиткәч, урман күлләрегезгә имин-аман кайтыгыз, мин әйтәм. Үзем шунда Итфалны уйлап куйдым. Киләсе язда шар кышлар белән бергә кайтып җитәр дим. Кәлимулла абзыйдан мондый сүзләрне бигү көтмәгән иде Салават. Тимерченең дә йөрәге тимер түгел икән шул. Барлас Камалов. Ошар кышлар кире кайта. Кичке күлем караңгы төшкәч, Кәлимулла абзый колхоз идарәсеннән урап кайтыйм әле дип чыккач, Маһибәдәр апа Салават белән иркенләп сөйләшергә җай чыгуына бик сөенде. Әй сорашты хәлләрен, әй бәйнә-бәйнә тезде авыл хәбәрләрен, күңелен бушатты рәхәтләнеп. Сүз азагында Итфалга рәте-шираты, җае җүне белән генә алып барып тапшырырга кирәк сүзләрне сөйләде. Хатының кайсындадыр армия хезмәте беткәч, шахтада калырмын мәллә дип язган иде ул йөрәк пәрәм. Илдән аерылмыйм диебрәк язуы булгандыр. Бәхет тиенгерем. Баргач әйт син, Салават улым. Андый тузга язмаганнар белән башка тормасын. Туп-туры авылга кайтсын. Бик сагынганнар диген. Тәкатьсез булып көтәләр диген. Яме йөрәк пәрәм. Мин инде көтәргә өйрәнгән. Аталары сугышның буеннан буена ут эчендә йөрде. Көттем. Сугыш беткәчтә госпитальдә елдан артык ятты. Көттем. Кияүләрнең икесе фронтта булды. Көттем. Сабыр иттем. Инде менә Итфалны көтәм. Шыдам мин. Шахтадан да көтеп алырмын буйырган булса. Аталары бик сагына. Аның түземе төкәнеп бара. Ирлеген итеп кенә шыдаган була. Йортка хуҗа булырга кеше кирәк. Картлык көнендә аның да килен күрәсе килә, оныкларын тизенә утыртып сөяргә ямсына. Бик көтә атасы. Бик. Бәлки Итфал үзе дә теш арасыннан гына ышкындыргандыр. Яраткан кызы да авылда бит аның. Күрше кызы. Фәрештә күк инде менә. Гөлчәчәк атлы. Бик тә итәгатьле, бик тә кеше күңелле. Төскә биткә дигәндә дә карап кына тормалы. Эшкә дисәң, өздереп эшли. Ул да көтә, бик көтә. Мин ни шыдармын да. Аталары бигрәк үзгәләнә шул. Яшедә аз түгел бит инде.
70-не куа. Әле әүвәлгедән калган дуамаллыгы белән генә эшләп йөри. Сине саклап пенсиядә утыра калсам, иртәгә үк жан тәслим кылам мин дигән була. Салават иртәгәсен иртүк юлга кузгалмакчы иде дә, яшь кайын себеркесе белән мунча чабынмыйча, кунакны сәфәр чыгардым юк дип, Маһибәдәр апа сагыздай ябышты. Сүзем сүз дигәндәй иртүк мунча белән мәшгуль булды. Ишек алдына караган тәрәзә буена басып торганда, Салават кыйга кергән бер шибәргә игътибар итте. Гөлчәчәк, шушы түгел микән? Дип уйлады ул. Кай җиргә генә ташы икән бу тикле суны? Хәтере ялгышмаса, кызының 5нче киянтә суы ичинде. Солдат егетнең суга килгән кызны күрәсе килүе тыелгысыз гаиләнде. Ул түзмәде. Бил кайышын тартып, кител шабуларын рәтләштергәләде. Шәшләрен сыпырып, көзгегә күз ташлап алды да, баскычка чыгып, су алучы шибәргә сәлам бирде. Бик сусагансызмы дим, бигрәк күп ташыйсыз суны, исәнмисез? Кыз тып-тып басып чыккан егетнең аяк тавышын әллә кайдан ук ишеткән булса да, кинәт эндәшүдән сискәнеп калган кыяфәт белән башын капылт күтәреп карады. Абау, Маһибәдәртәйләрдә кунак бар икән ич. Исәнмисез? Кем дип белик сезне? Кыз сиртмәне кое бурасына кадәр игән килеш туктап калды. Салават салмак кына атлап аның янына килде. Мин шушы йортта туып үскән егетнең Итфалның бер взводта хезмәт итүче иптәше булам. Салават Бикбаев, Бөгелмә районыннан. Ялга кайтышлый дустымның ата-анасын күреп чыгарга булдым. Бүтән сораулар юкмы? Дип шаярткан булды. Мин Гөлчәчәк, диде кыз, һәм карашын туфлиларының башына текәде. Маһибәдәртәйләрнең күршесе. Бик таныш исем, заочно билгеле. Күрешик булмаса, Итфалдан бер кышак сәлам алып кайттым сезгә, Гөлчәчәк. Рәхмәт. Үзенә дә бик күп итеп авылыбыз сәламнәрен әйтерсез. Сез дә ярынгә кайтачаксызмы, Салават? Срок 2нче елга тула, әйе. Тура авылга кайтырбызмы юкмы, анысы хәзергә төгәл билгеле түгел әле. Җыйнаулашып бөтен ротабыз белән шахтага урнашырга да исәп юк түгел. Гөлчәчәк кыюлана төште шикелле. Шулайрак уйлап торасыз дип кулагыма кергәне бар иде, диде ул. Кыюдан чиләкне чыгара башлап. Тик Итфал өчен авылга кайту хәерлерәк булыр иде. Әтиәнисе бик көтә бит инде. Бик тә көтәләр. Яшьләре дә яшәрә бармый, исәнлекләре дә гел бөтен тормый, авылда төпләнсен иде диләр. Улылар хакы бар. Иң зур хак. Салават кызның тел төбен әллә кайдан сизеп тора иде. Шуңа күрә белмәмешкә салышып кына, әтиәнисеннән башка да көтүчеләр бардыр инде, дип куйды. Гөлчәчәк тә югалып калырга теләмәде. Дөнья булгач андый кеше дә бардыр, гаҗәпмени, дип җавап кайтарды. Тик әле андый кеше белән чәчкә бәйләнмәгән бит. Ә менә әтиәнисе бик көтә. Армиягә барып җиткәч тә сез аңа шулай дип әйтегез, Салават. Бүтәннәр көтәр, сабыр да итәр. Әтиең белән әниең зарыгып көтә кайтуыңны диегез. Салаватны поездга кадәр колхозның җиңел машинасында озата менделәр. Вагонга утыргач, солдат егет хезмәттәш дустының әтиәнисен күздән югалтканчы карап барды. Олылар белән станциягә килергә базмаган Гөлчәчәк турында да уйланды ул. Алмаз Гәрәев укыды.